Телевизорны кибеттен генә сатып алмыйлар. Аны концертка барып бушлай утырырга да мөмкин. Күңел радиосы үзенең тыңлаучылары арасында чираттагы бүләген уйната. Моның өчен Руслан Керамединов концертына билет сатып алырга гына кирәк. Акция хакында тулырак хәбәрчебез дәвам итә. Бүлекне оту үшін бары тик Руслан Керамединов концертына билет сатып алырга кирәк. 26-27 февральдә Сара Садыкова исемендәге концертлар залында 2 көн рәттән иң бәхетле 2 кеше өйгә телевизор белән кайтып китәчәк. Промо-акциялар бездә алар көндә үткәрелә, без аларда төрле бүләкләр уйнатабыз. Диск, билетмы, яки булмаса менә шундый кыйммәтле бүләкләрме. Безнең төп принцип радиостанцияның кулда булса гадәллек. Нинди генә бүләк уйнатуга карамастан, безнең бүләкләр иң игътибарлы радио тыңлаучыларга эләгә. Күңел радиосы студиясында телефоннар тынмый зур бүләк ЖК телевизор радио тыңлаучылар арасында кызыксыну уятты. Бу концертта чынлап та шын телевизор уйнаталармы дип инде әйтәсе килә тамашачыларга. Бу телевизор чынлап та бар, инде ул безнең студияда үз хуҗасын көтә. Беренче тапкыр Күңел радиосы мондай зур бүләк уйната. Иң мөһиме менә шунысын әйтергә кирәк, килгән тамашачы ул концертта ял итеп кенә калмаячак, ә инде иң бәхетлесе телевизор белән бүләкләнәчәк. Якынлашып килүче бәйрәмнәр байтак күңел тыңлаучыларын алга табада бүләкләр белән куандырырга җыена. Моның өчен радионы тыңларга һәм Күңел радионы.ру сайтындагы яңалыклар белән танышып барырга кирәк. Гүзәл Шихапова, Рамил Закиев, яңалыклар.